Хөрмәтле хан кардәшләр, мин Мәскәү татарларының штабы белән хезмәттәшлек иткәнем юк, ләкин аларның игелекле эшләре турында гамәли чаралардан, матбугат чараларыннан ишетеп тора идем. Менә насыйп булды, инде Рөстәм әфәнде белән дә күрешергә. Монда җыелуның үзенең бер символик мәгънәсен күрәм мин, чөнки бу менә милләт типографиясе булган бит инде, рәхмәт. Безнең Рәүф Рәүф әфәндегә аны торгызып, сөйләп, бу йортны Читкән дигән сүз бар бит. Жансыз нәрсә булса да. Читкән. Рәхмәт. Һәм монда җыелуның мин әйткәнемчә, үзенең мәгънәсе ул бу безнең татар Казанының үзәге булган җирләр бит монда. Монда әле Тукайның үзе дә суынып бетмәгән сыман. Инде мин барлык өлкәннәребезне үзем дә сезнең аларга якынлашып килгән өлкәннәр көне белән котлыйм. Аннан соң Татарстанның 100 еллыгына килгәндә, әлбәттә, ул юлланмада безнең күңелгә ошаган сүзләр күп иде. Анда Татарстан Республикасының 100 еллыгын үткәрү турында гына түгел, ана телебезне саклау турында да сүз булды. Һәм Татарстанның суверенитет турында декларациясен дә телгә алып үтте. Беләсез инде, соңгы елларда суверенитет дигән сүз гомумән телдән төшеп калган иде. Димәк, әле без киләсе елга Татарстан Республикасының 100 еллыгына түгел, ә менә шушы дәүләт суверенитеты турында декларациянең 30 еллыгын да бәйрәм итәчәкбез. Монда төрле чаралар турында сөйләп була, нәрсә эшләргә, ничек аны билгеләп үтәргә, мин әлбәттә монда детальләргә кереп тормыйм, ләкин Мәскәүдә бигрәк тә, үзебездә дә карагрух даирәләр милли республикаларны бетерергә дигән сүзләр ычкындырган заманда безгә иң беренче чиратта, әлбәттә, федерализмны саклап калырга кирәк. Федерализм булганда безнең республика, милли республика буларак сакланачак һәм без үзебезнең мәдәниятебезне, телебезне Әлбәттә, сакларга мөмкинлекләр күбрәк булачак. Без беләбез бит инде, Татарстаннан читтә татарларның мәдәни хәле безнекенә караганда аеруча. Шуңа күрә менә шушы республиканы саклау дигәндә иң беренче чиратта без әлбәттә федерализм принципларын сакларга тиеш. Һәм Конституцияне. Конституциядә бит монда бөтенесе дә ап-ачык итеп язылган. Һәм киләсе елда мин, әлбәттә, күрер идем. Республикада, безнең республикада иң олы беренче чират, беренче нәүбәттә татар теленең дәүләт теле буларак укытыла башлавы. Безнең Конституция буенча республика дәүләт һәм аның телен укыту ул әлбәттә мәҗбүри булырга тиеш. Һәм менә шушы бердәм дәүләт имтиханын татар телендә генә түгел, гомумән рус булмаган милләтләр һәрберсе дә үзенең телендә бирә алырга тиеш. Менә шундый бурычлар тора безнең юбилей бусагасында. Рәхмәт сезгә.